بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muhtaram Müslüman kardeşler. Allahu Teala'nın selamı, rahmeti hem bereketleri bulsun her barçalarımızga da. Allah Subhanahu ve Teala Adem balasını yer yüzüne yaratkan vakitte kamil, matur sıfatta yarata. Hem şuşu matur kamil sıfatı anın bozulmasın için Allahu Teala özünün kanunların biri. Biz bilgen din degen düşünce ул нәқ шушы кешенең асылын, аның içki, тышкы камиллеген саклаучы кануннар булып санала. Әлбәттә, шушы кануннардан чыксак, билгеле бер тәртипләрдән чыксак, адам баласы үз-үзен җимерү белән шөгыльләнә башлый. Әгәр дә игътибар итәбез икән, хәзерге вакытта кешенең яшәешенә, аның бөтен яшәеше үз-үзен харап итүгә юнәлдерелгән. Әлбәттә, бу бик аяныч. Һәм әгәр дә без адәм баласын билгеле бер тәртиптә тотмасак, я булмаса билгеле бер кануннарны аларга бирмәсәк, ул вакытта кешелек, җәмгыять дигән төшенчә бөтенләй юкка чыгарга мөмкин. Шушы җәмгыятькә, кешелеклелекнең үзенә зур зыян китерүче әйбер ул да булса хәмер. Ягъни ишерткеч эчемлекләр. Хәмер дигән сүз татар теленнән тәрҗемә ителә вино буларак. Без аны шулай дип аңлыйбыз. Ләкин хәмер дигән сүз астына кертергә мөмкин бөтен ишерткеч эчемлекләрне дә. Ләкин вакытта ислам дине килеп чыккан вакытта гына әле аракы, спиртлы эчемлекләр дигән төшенчә булмаган. Күбрәк бөтен эчемлекләр дә булган хәмер, ниндидер үсемлектән ясала торган хәмер дип аталган. Һәм хәзерге вакытта инде спирт дигән төшенчә килеп чыкканнан соң, бу аракы я булмаса спирт кергән башка эчемлекләрне дә үз эченә ала. Мин моны нәрсәгә дип әйтәм? Кайбер кешеләр әйтәләр, ислам динендә хәмер, вино тыелган, аракы тыелмаган бит диләр. Шуңа күрә дә, мөхтәрәм кардәшләр, бөтен галимнәрнең дә сүзе бердәм булып, аракыларны да, ягъни спиртлы һәр эчемлекне дә хәмергә кертүләре билгеле. Инде хәзер тәфсилләп алган вакытта ничек тыелган соң бу хәмер? Аллаһы Тәгалә нәрсә дип атай хәмерне? Аллаһы Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә: "Риҗсум минәш-шәйтан" ди шушы элешне. Хәмерне ишерткеч эчемлекне. Ягъни шайтанның элеше ул ди. Шайтаннан килгән әйбер ул ди шушы хәмер. Ни өчен? Белгәнебезчә, Аллаһы Тәгалә адәм баласын яратканнан соң шайтан аңа баш июдән баш тарта. Һәм шул вакытта Аллаһы Тәгалә әйтә: "Сез бер-берегезгә дошман булырсыз" ди. Һәм шайтан безгә ахыргача, кыямәт көненә кадәр дошман булып санала. Дошман безгә нәрсә тәкъдим итәргә мөмкин? Бары тик начар, пычрак әйбер, безне үтерә, бетерә торган әйбер генә. Һәм ул безгә тәкъдим итә хәмерне. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Хәмер ул бөтен явызлыкның, начарлыкның анасы" ди. Ни өчен дигәндә, эчмәгән, хәмер кулланмаган кеше әле азмы, күпме үзенең акылына, үзенең намусына, ички яхшылыгына мөрәҗәгать итә ала. Ләкин хәмер эчкән кеше ул инде шушы әйберләрен югалта. Һәм ул контрольсез бер хайван дип тә әйтмим, хайваннан түбән бер нәрсәгә әйләнә. Һәм әлбәттә, ул инде мөмкин кеше үтерергә дә, мөмкин зина кылырга да, кемгәдер начарлык китерергә дә, шул вакытта хәтта үз-үзенә зыян китерергә дә. Мөхтәрәм кардәшләр, инде әлбәттә хәмернең кешегә зыянлы булуын фән дә раслый. Фән нәрсә ди? Менә шушы кешенең исерүе, исергәннән соң иртә белән баш авыртуы бу организмның агулануы. Ягъни организм безнең керәшә шушы агу белән шуңа күрә баш авырта. Тәнебездә хәмер тарафыннан үтерелгән күзәнәкләр кире чыгарга телиләр. Үле күзәнәкләр.
Менә шул сәбәпле безнең инде баш авыртуы барлыкка килә. Инде бер икенче әйбергә мөрәҗәгать итик. Кешенең бавырының ресурсы шаккатырсыз 800 ел. Кешенең бавыры кеше үлгәннән соң тагын 8 тапкыр озаграк яши ала. 800 ел аның ресурсы. Ә хәзер 30-40 яшендә бавыр циррозыннан яки бавыр рагыннан үлгән кешеләрне күз алдына китерегез. Алар үзләренең бавырларының хезмәт вакытын 20 тапкырга кыскартканнар. Аны ничек агуларга кирәк, әйбернең ресурсын 20 тапкырга киметер өчен? Ничек аны мыскыл итәргә кирәк? Менә ул мөхтәрәм кардәшләр, хәмернең безнең организмга булган зыяны, тәэсире. Кемдер әйтә, хәмер эчкәннән соң рәхәтлек килә, җиңеллек килә ди. Ләкин бу рәхәтлек, җиңеллек ул эчкән вакытта килеп, эчкәннән соң шундук юкка чыга. Ул гына түгел, проблемаларны хәл итү өчен дип эчелгән аракы, хәмер бер проблемабызны да хәл итми. Киресенчә, ул проблемалар тагын да арта гына. Инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям безгә шулай ук әйтә. Хәмер эчкән генә кеше түгел, ә хәмер белән бәйле һәр кеше дә гынахлы ди. Хәтта үзенең хәдисендә безгә мөрәҗәгать итә, хәмерне эчкән кеше дә, салып биргән кеше дә, аны ясаган кеше дә, бер урыннан бер урынга күчергән кеше дә, булар бөтенесе дә мәлгун, ләгънәт кылынган. Шул исәптән хәмерне сатучылар да ди. Ягъни ләгънәт дигән сүз, димәк, Аллаһы Тәгаләнең ләгънәте төшкән шушы кешеләргә алар Аллаһның рәхмәтеннән мәхрүм булырлар ди. Мөхтәрәм кардәшләр, икенче бер ситуацияны күз алдына китерик. Кайчагында галимнәр, табиблар безгә аш кайнату өчен, я булмаса башка бер файдасын күреп, әз генә ашар алдыннан яки ашаганнан соң 100 граммы, 1 кашыкмы хәмер, я булмаса аракы эчеп куярга кушалар. Я булмаса, мәсәлән, кан басымыннан булышсын дип, канны сыйгайтыр өчен эчеп куярга кушалар. Хәзерге вакытта шул галимнәр әйтә, буларның берсенең дә файдасы юк ди. Ә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям моны 1400 ел элек әйтте. Күп күләмдә исертә торган әйбернең әз күләмендә тыелган диде. Ул гына да түгел, исерткечтә файда, ягъни шифа, дәвалану юк диде. Шуннан да менә хәзерге вакытта безнең хан басымыннан дип эчелгән коньякмы анда, хәмерме, киресенчә зыянлы икәнен дәлилләнде. Ничек итеп? Әгәр дә кешенең кан басымы күтәрелсә, кеше коньяк эчеп куя, кан сыйгая һәм кан басымы төшә. Ләкин йөрәк шушы кан басымын саклар өчен тагын да тизрәк һәм тагын да катырак эшли башлый. Шулай итеп, йөрәк 2 тапкыр тизрәк туза, 2 тапкыр күбрәк нагрузка килә йөрәккә. Чөнки кан басымы күтәрелгән икән, ул бит ниндидер сәбәп белән күтәрелгән һәм йөрәк шушы кан басымын тотып торырга тырыша. Шулай итеп, аракы киресенчә кан басымы күтәрелгәндә безгә истәмә зыян гына китерә. Мөхтәрәм кардәшләр, инде туңган вакытта куллану хәмерне шулай ук зыянлы. Чөнки кемдер балыкка бара, кемдер урамда, я булмаса урманда шушы хәмерне эчеп йылынырга тырыша. Шушы хан тамырын киңәйтү сәбәпле хәмер, кешенең каны сыйгаю сәбәпле аның тәненнән йылы тизрәк китә башлый. Һәм ул тизрәк туңып үләргә мөмкин яки эшәргә мөмкин. Һәм мондый очракларны без бик еш күрәбез. Мәсәлән, эчеп урамда йоклап калган, туңып калган кешеләрнең аякларын, кулларын, бармакларын югалту очраклары бик күп. Менә шулай итеп, хәмернең адәм баласына бер генә файдасы да юк. Кичкенә булсын, зур булсын. Һәм чыннан да, әгәр дә игътибар итсәк, адәм баласы шушы хәмерне куллана бары тик шайтан вәсвәсәсе, я булмаса үзенең нәфесенең бер талпынышы белән генә. Фән ягыннан да, дин ягыннан да моңа бернинди дә аңлатма, я булмаса файдасы турында бирелмәләр юк. Һәм шуны аңлыйк, динебез тыйган әйберләрнең берсенең дә безгә әле файда китергәне юк. Киресенчә, бу әйберләр безне саклар өчен, безгә якты киләчәк бүләк итәр өчен тыелганнар. Вассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.